Исәнмесез укучылар. Бүгенге дәресебезнең темасы Олимпия уеннары. Бүгенге җәмгыятьтә Олимпия уеннары турында кызыксынмаган, белмәгән кеше юктыр. 4 елга бер үткәрелә торган уеннарга дөнья илләре һәм көчле спортчылары әзерләнә. Олимпия утын кабызу иң тантаналы йолаларның берсе. Ана Олимпия шәһәреннән уеннар уза торган урынга дөньяның иң яхшы спортчылары алып килә. Хәзер Олимпия утын кабызу турында видео карап китәргә тәкъдим итәм. Утны Олимпиада махсус көзге аша кояш нурларыннан кабызганын күрдегез. Факел ярдәмендә утны узачак Олимпиаданың төп стадионына җиткерәләр. Тантана вакытында илләр парады уза. Парадта беренче булып Греция, алардан соң калган илләр вәкилләре алфавит тәртибендә баралар. Соңгы булып оештыручы ил вәкилләре чыга. Укучылар, ни өчен парадта беренче булып Греция спортчылары чыга? Чөнки беренче тапкыр Олимпия уеннары Грециядә уздырылган. Олимпия уеннары буласы елда нидачылар Эллада шәһәрләре буйлап шатлыклы хәбәр таратканнар. Барыгыз да Олимпиягә, изге тынычлык игълан ителде, юллар хәвефсез, җиңүне көчлеләр яуласын. Атаклы Олимпия уеннарында көрәшчеләр, йөгерешчеләр, сөңге һәм тәлинкә ыргытучылар, йодрык сугышчылары, сикерүчеләр көч һәм җитезлектә ярышкан. Уеннар 4 елга бер тапкыр җәй уртасында үткәрелгән. Олимпия уеннары барган көннәрдә Грециянең үзара дошман шәһәрләре арасында сугышлар тукталып торган. Көньяк Грециядә урнашкан Олимпиягә диңгез һәм коры җир юллары буйлап килгәннәр. Грециянең барлык полисларыннан йөзләрчә спортчы һәм меңнәрчә тамашачы җыелган. Беренче Олимпия уеннары безнең эрага кадәр 776 елда үткәрелгән. Ярышларда бөтен ирекле греклар, ярлылар һәм байлар, аксөякләр һәм гади кешеләр катнаша алган. Әмма хатын-кызларга хәтта тамашачы буларак та катнашырга рөхсәт ителмәгән. Олимпия уеннары Зевска багышлап үткәрелгән. Шуңа күрә фақат ирләр бәйрәме генә булып саналган. Бер кыю грек хатынының ирләр киеме киеп, улының чыгышын күрү өчен яшеренеп кенә Олимпиягә үтеп керүе турында сөйләгәннәр. Егет җиңеп чыккач, аның анасы шатлыктан улы янына ташланган. Барысы да каршыларында хатын-кыз булуын күргәннәр. Бу бәхетсез хатынны җәзалап үтерергә тиеш булганнар. Ләкин җиңүче улына хөрмәт йөзеннән аны кичергәннәр. Уеннар башланырга 1 ел кала диярлек, анда катнашучылар үз шәһәрләрендә күнегүләр үткәрә башлаганнар. Атлетлар 10 ай буена көн сайын ару-талусыз күнегүләр ясаганнар. Уеннар ачылырга нәкъ 1 ай кала Көньяк Грециягә килеп әзерләнүләрен Олимпия янында дәвам иткәннәр. Уеннарда катнашучылар гадәттә таза тормышлы кешеләр булган. Ярлылар айлар буе әзерләнә алмаган. Олимпия уеннары 5 көн дәвам иткән. Беренче көндә атлетлар аллаларга корбан китергәннәр. Хәрәмләшмичә көрәшергә ант иткәннәр. Судьялар гадел карарлар чыгарырга сүз биргәннәр. Соңгы 3 көн ярышларга багышланган. Ярышларның күбесе стадионда үткәрелгән. Тамашачы урынны төннән алып куйган.
Бер вакытны бер карт сынга калып килгән һәм үзенә урын таба алмыйча йөргән. Барысы да аны күрмәмешкә салышкан. Менә ул стадионның спарталылар утырган җиренә якынлашкан. Алар барысы да бердәм торып, өлкән кешегә урын тәкъдим иткәннәр. Шунда бөтен стадион кул чабырга тотынган. Эленнар барысы да әдәп кагыйдәләрен белә, ләкин аларны бар тик спарталылар гына үти дигән шул карт. Ярышларның иң әһәмиятлеләреннән берсе бишле ярыш йөгерештән башланган. Берсе янына икенчесе юлга басып, атлетлар сигнал бирүләрен көткәннәр. Түземсезләнеп алган йөгереп китүчеләргә судья каты итеп камчы белән дә суктырган. Аннан соң озынлыкка сикерү буенча ярышканнар. Үтәреш көче арттыру өчен атлетлар гер кулланганнар. Җирдән үтелеп киткәндә, сикерүче кискен хәрәкәт белән гер кысып тоткан кулларын алга ыргыткан. Сеңге белән диск ыргыту ярышларының 3-нче һәм 4-нче төре булган. Ә 5-нче соңгы ярыш булып креш торган. Монда атлетларның көче һәм җитезлеге сыналган. Крешчеләр аяк та чалганнар, куллары белән муеннарны да кысып тота алганнар. Крешнең башында алар зәйтүн мае сөртелгән тәннәре бик шома булмасын һәм электрик алу җиңеләйсен өчен бер-берсен тузанга йыгытып аунатырга омтылганнар. Җиңү өчен йыгылучының 3 тапкыр иң башы, боты һәм аркасы белән җиргә тиюне таләп ителгән. Олимпия уеннарында тамашачылар йодрык сугышы, корал белән йөгерү һәм башка ярышларны да зур кызыксыну белән караганнар. Арбалы ат ярышлары бик мавыктыргыч тамаша булган. Алар ипподромда үткәрелгән. Бу бәйгедә бары тик бик бай греклар гына катнашкан. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Ни өчен бай греклар гына катнашкан? Чөнки чабыш атларын тоту бик кыйммәткә төшкән. Чабышта ат хуҗасы үзе катнашмыйча ат йөртүчене яллый да алган. Ә инде атлар беренче килсә, җиңүче булып ат йөртүче түгел, ә хуҗасы саналган. Уенның 5-нче ахыргы көнендә Зевс храмы алдында алтыннан һәм фил сөягеннән ясалган өстәл куйганнар. Анда бүләкләр, зәйтүн ботакларыннан үрелгән такыялар яткан. Җиңүчеләр бер-бер артлы баш судья янына килгәннәр. Ул аларның башларына бүләк такыяларны кидергән. Нидача атлетның һәм аның шәһәренең исемен атаган, тамашачылар сыкланып җиңүчегә дан дип кычкырганнар. Атлет җете кызыл киемдә атлы арбага басып храм янына килгән һәм үзенә бирелгән такыяны аллаларга бүләк иткән. Җиңүчегә туган шәһәрендә һәйкәл куйганнар һәм аны гомеренең ахырынача бушлай яшатканнар. Укучылар, сез Олимпиаданың символларын беләсезме? Әйе, дөрес. Бер-берсенә үрелгән зәңгәр, сары, кара, яшел һәм кызыл төсле 5 боҗра. Ә нишләп аларның төсләре шундый икән? 5 боҗра 5 континент билгесе дип санала. Зәңгәр төсле боҗра Ауропа, кара Африка, кызыл Америка, сары Азия, яшел Австралия. Боҗраларның үрелүе континентларның берләшүе.